Буар айнының Вольнистан ауылында күп функциялы үзәк ачылуы зур бәйрәмгә әйләнде. Биредә бер төбә астына башлангыч мәктәп, балалар бакчасы, мәдәният йорты, китапханә, почта бүлекчәсе, фельдшер-акушерлык пункты урнашкан. Авыл халкы аеруча яңа медпункт өчен сөенде. Бина жылы булгач, иске киемне салсаң да була дип шаярта Рифкат Сәләхетдинов. Кан басымы уйнау сәбәпле пенсионерга медицина ярдәме сорап еш мөрәҗәгать итәргә туры килә. Хәзер бу бернинди уңайсызлыклар да тудырмый, чөнки яңа бинада кешеләр уңайлыгы өчен барысы да эшләнгән. Условия начар иде, кескенә медпункт иде, иске бинада шунда инде ничектән шунда эшләделәр. Һәр вакытта бездә медсестралар булып тордылар инде, кытлык булмады бер качанда. Электә эшләгәннәрдә, хәзер дә бик начар формада инде, хәзер бөтен нәрсә бар. Конечно, условия были нехорошие. Во-первых, Элек медпункт бинасы салкын иде, килгән авыруларга да, эшләүче шәфкать туташларына да уңайсыз иде. Хәзер исә барлык шартларда бар, моңа бик сөенәбез. Улларны хәзер кабинетта ук юарга була, шунда ук киптергеч тә бар. Иң мөһиме, су алырга, колонкага барырга кирәкми. Элек ФАП мөдире Венера Җәләлетдинованың һәр эш көне нәкъ менә чиләк белән су ташудан башланган. леккәгә шәтергән условиялар бик каты начар иде. Су юк иде, бер нәрсә юк иде, эшләргә бернинди условия юк иде. Хәзер менә МФЦ ясадылар. Бер здание астында 5 төрле бер эшләп килә: клуб, почта, садик, мәктәп, ФАП. Аллага шөкер, бүгенгә су кергән, канализациясе бар, эшләргә бөтен условия бар. Якындагы даруханә Вольнистан авылыннан 45 чакрым ераклыкта урнашкан. Кирәкле дарулар артыннан авыл халкы җирле ФАПка килә. Алсу Сәмигуллина, Айрат Насруллов, Татарстан яңалыклары.